Assalamualaikum. Assalatu wassalam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram din qardaşlarım, бүгінгі күрішімізде Рамазанға нишек әзірләнергә, нишек ул мүбәрәк айны қаршылап алырга силәп үтәсе килгән иде. Аллаһ Субхана ва Тәгалә 12 ай безгә бирде. Шушы 12 айдан берсе ул Рамазан айы. Бу фазилатлы һәм мүбәрәк бер айдыр. Шуңа күрә аңа безнең әзерлегебез дә башка булырга тиеш. Шуңа күрә беренчедән без тәүбә итәргә тиешбез. Чөнки тәүбә дигән нәрсә Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям өйрәтте. Һәр вакытта даими хәлдә Аллаһ Тәгаләгә истигъфар кылу һәм бигрәк тә инде шушы зур мүбәрәк Рамазан айының алдында безнең җаныбыз, калпләребез шунга әзер булырга тиешбез. Аллаһ Субхана ва Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ва тубу илаллаһи җамиъан әйюһал муъминун лааллакум туфлихун. Эй муъмин әһелләре, барыгыз да Аллаһ Тәгаләгә тәүбә итегез. Бәлки сез котылырсыз. Икенче галимләребез нәрсә турында әйтә? Ул дуга. Дуга ул безнең Аллаһ Тәгаләгә якын булуыбыз. Һәм Аллаһ Субхана ва Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: Удуни астаҗибу лакум. Миңа дуга кылыгыз, дугаларыгызны кабул итермен. Бездән алдан яшәгән муъминәләр, сахабалар, табигинләр ярты ел дуга итәләр иде. Я Раббым Аллаһ, шушы мүбәрәк айны каршы алсак иде. Сихәтләр, тәнләребезгә шифалар биреп, мөмкинчелекләр бирсәң. Һәм Рамазан айы үткәч, тагын дуга кылалар иде ярты ел. Я Раббым Аллаһ, безнең тоткан уразаларыбызны кабул кылсын иде. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва иза саалака ибади анни фа инни қариб." Әгәр дә минем бәндәм дуга кыла, мин аңа якынмын. Шуңа күрә шушы зур эш алдындан әлбәттә Раббыбызга чын ихлас күңелдән дуга кылырга тиешбез. Өченче нәрсә ул шатлык белән куанып ул айны каршыларга әзерлек кирәк. Чөнки ул айда Коръән Кәрим инде. Аллаһ Субхана ва Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Шахру Рамадан аллази унзила фихи ал-Куръан худан лин-наси ва баййинатин минал худа вал-фуркан. Шушы Рамазан айда сезгә Коръән индирелде ди Аллаһ Тәгалә. Шул айда Пәйгамбәребезнең әйткән сүзендән беләбез, шайтанларга мөмкинчелек бирелми, алар багланып куела. Шул айда җәннәт капкалары ачыла һәм җәһәннәм капкалары ябыла. Шушы айда Кадр кичәсе бар. Ул бик мүбәрәк ай, төн. Шушы төнне безнең дугаларыбыз кабул була, гыйбадәтләребезнең саны да арта, әҗерләре. Шулай ук шушы айны көткәндә без әлбәттә гыйлемебезне арттырга тиешбез. Яни ничек ул айда үзебезне тотырга, нинди гыйбадәт кылырга, гыйбадәтләрнең нинди фазилатлары бар. Шул ук Рамазан айында таравих намазлары укыла. Безнең гыйлемебез булырга тиеш. Уразаны нәрсә боза, уразада телебезне ничек, әхлакларыбызны ничек матур күркәм хәлгә салырга һәм башка. Шулай ук галимләр әйтә, шушы мүбәрәк айга хәтле зур һәм авыр эшләребезне бетереп куйсак иде. Яни күбрәк Рамазан айында без гыйбадәткә вакытыбызны сарыф итсәк, ул безнең өчен яхшырак һәм тәнләребезгә дә җиңеллек булыр. Шулай ук шушы айда без Коръән Кәримне күбрәк укысак иде. Чөнки Коръән Кәрим ул безнең өчен индирелгән изге китап, ул безгә һидаят юлын күрсәтә, безне ахирәткә ничек үзебезне әзерләргә аңлата торган мәгънәле китап. Шулай ук Шәгъбан айы, хәзер без Шәгъбан айында, бу Рамазанның алдында булган ай. Шушы Шәгъбан айында без уразалар тотсак,
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün aylarının Ramazandan başka şuşu ayda kübrek urazat tutuşulardan buldu. Hem bizden tenlerimizge de ol bir özüne bir trenirovka kibik bulur idi. Şulay idegelerge de tuğanlarımızga, dostlarımızga şuşu ay hakkında silep, alarga da ne şuşu ilimler birip, alar bizim bilen birge koşulup Ramazan ayında uraza tuturga tilekte bulup, niyetlep koysalar yaxşı bula. Muhterem cemaat, Ramazan ayına əzir bulayıq, korkmayıq, jegi günlərinin uzunluğundan, ıssılığından korkmayıq. Allah subhanahu wa ta'ala gün uzunluğun bile, çünkü ol birüşü ol günün uzunluğun, hem biznin tenlerimizin de mümkünçiliklerin bile, bizge sabır etip, matur etip Ramazan ayını karşılap, tutup şarga Allah'tan nasip etse idi. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.